Жәмәғат баршағызға да сәлем. Біз Қабаттан Ғабдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрында. Сәбәбе Әйдә Шаяртның чираттагы уены. Киттек. Әбиләр, зәябиләр һәм Татньюс Татарның яңа блогеры, яңа алып баручысы. Нәрсә турында гомумән гәпләшеп утырасыз монда? Киемнәр турында, чыгышлар турында, КВН турында. Югары лиганың чемпионы кем булды? Нефтчиләр, безнекеләр, Казанлылар, Татарстанлылар, карадым. Әлмәтлеләр. Ну, нефтчиләр булгач шул безнекеләр бит инде. Казанлыклар түгел инде. Ну, мин шулай сөйлим бит. Миңа бөтен кеше Казанныкы, мен бит приезжий. Понаехали же. Үзебезнеке татарныкы дисең дә. Менә үзебезнеке татарныкы, нефт безнеке бит инде малай. Менә аңа кадәр чемпион кем булды? Менә син минем нидә укыган профессор кебек, син мине хочешь завалить, да? У вас есть 5 секунд. Свободен. Кит, ата каздан тиштеп. Бармагын тиштеп. Кит. Я менә Әлеге уеннан сез нәрсәләр көтәсез? Җиң көтәбез инде әлбәттә. Без шуңа тырышабыз, шуңа дип килдек, җиңергә, чемпион булырга Алла бирсә. Кызлар ничек уйлый икән? Чемпион булсак, икенче елга килә алмыйбыз бит. Шуңа күрә бу ел чемпион булмасак да, икенче елга обязательно чемпион булабыз. Безнең яраткан тамашачылар киләсе яңа ел белән котлыйбыз. Безгә барыбызга да уңышлар елмайсын, барыбыз да бәхетле булыйк, матур торыйк, дөрес яшик. Әйдә Шаяртны карагыз, уйнагыз. Бергә булыйк, аерым торыйк. Biz Айрат Ильясов янына килеп җиттек. Син гомумән нәрсәгә дип килдең соң монда? Мен жюри буларга Яланайдың. иде. Жюри генә килгән идем. Шуңа күрә менә утырам. Бу мотор урындыкларда кайчан утырырмын әле дип. Син бит бу уенны гомумән калдырмыйсың, әйме? Почти бөтенсендә карап барам. Мен бу уенны калдырмыйм. Фестивальдә булдыңмы? Ие. Менә үзеңә бер лидерны син сойлап алдыңмы инде? Син лидерлар арасындагы лидерларны сөйләргә куркасыңдыр инде. Лидерларны сөйләр өчен бу уеннар ешрак булырга тиеш мен. Уеннар арасында ниләр? Кыскармады гомумән, киңәйде. Ие, киңәйде, уеннар киңәйде. Алар аз, ләкин күп. Син бит әле ШТК-га йөридең, әйме? ШТК. Шаяннар һәм тапкырлар клубы, әйме? Ул аерым, ә менә хәзер Әйдә Шаяр дип атала. Ә нәрсәсе белән аерыласың ул? Менә монда экран куйдылар хәзер. 5 ел элек күргән командалар бүгенге көндә гомумән вообще бүтән. Рәхмәт. Исән булыгыз. Җәмәгать, монда репортаж төшерүдән тыш мин бит әле бүгенге бер уенның жюрисы буларак чакырылган. Менә монда 3нче уен Арча, Әлмәт, Намадыш һәм Мәскәү командалары уйнаган уенга мин бәя бирермен. Минем хыялым тормышка ашты. Жюри булачакмы? Җавит абыйлар белән, Салават Миннехановлар белән, Айваз Садыровлар белән һәм калганнар белән утырырмын. Безнең даими жюрибыз, даими кунагыбыз Әйдә Шаяртның Ринат Агалиәхметов, татар малай, всегдашный. 2016 елдан. Син гомумән жюрида утырган бар, мин алып барганда. Хәтерисезме, мин зәңгәр костюмнан чыңстың, шәп алып барадыр. Юк, анысы мөһим түгел, ярый. Әйдә Шаяртның гомумән ШТКның юмор үзгәрәме, сыйфаты? Ие, үзгәрә. Үсә, вообще супер, короче, үсә. Ниже поясда шуткалар бар. Кирәк элек куркадыр еллар, әйме. Хәзер бар ул, хәтта әби командаларынан килә. Бер команданы гына әйтәм, башкаларны әйтмим. Булай бөтенсе миңа ошады. Кемнәр ошамадылар чыгып калды. Зәябисе командасы элек ошады. Зәябисе дә. Менә алар пока в топе. Киләсе очрашуларга кадәр. Киләчәк яңа ел белән. Беләсең, мин дә бүген жюрида утырам бит. Ну, ниләр белән соңыннан эмоциялар белән бүлешербез. Миңа үзеңнекләрне сөйләрсең, мин сиңа үземнекләрне сөйләрмен. Һәм дә инде кайсы блок кешеләр килеп чыкты, шул кеше җиңүче була. 1-2. Опа! Дашалбан. Роберт Исламов татар малайга чиртә хәзер шапат. Рәхмәт, чемпион буласыңмы? Инде Төп көндәшегез кем бармы сезнең төп көндәшегез? унчик буласың ул. Сездән тыш тагын көчле команда бармы? Мин уйлыйм, Мөслим Кырмыскасы. Бүтән юкмы командалар? Мин үземнән итәс балите. Һәр вакыт Мөслим үзеннән итәшәк. Нәмә күтәртәшәк. Тикшереп карарбыз. Баша жюридан тора инде, бездән түгел. Син үзкәч кем буласың? Продюсер. Депутат булам дигәнең бит. Или продюсер, или депутат булам инде. КВНчы булмыйсыңмы ни? Белмим, асын карармын. Чемпион булсаң, димәк, или продюсер, или депутат булып китәсең. Или Фирдуса белән китәм. Или Дисә Бадретдинов белән китәм. Фирдус, Илсия, менә алагыз үзегезгә яңа продюсерны. Менә ул әзер, тиздән ул чемпион исеменә лаек булачак дип мин уйлыйм. Шәп утырасыз монда, менә сиңа сорау. Опа. Уйлыйбыз шуткалар. Спасибо соң үзегез. Пенза. Мышлар сез. Рәхмәт. Син Пензаның үзеннәнме? Да, Пензадан. Город. Городтан. Да. Ул түгел? Юк, шәһәр. Команданың исеме ничек? Исемсез. Исемсез команда. Кимсез? Каян килеп чыктыгыз соң сез исемсезләр? Пензадан. Все, бүтән сораулар юк. Кем белән фоткага төштең? Авашлар белән.
Алашалар белән. Ашалар белән. Алаша ул теге не сүннәткә утырткан ат. Бик ашады. Яхшы иде. Акча сорадыларбы? Юк инде, без по-братски бирделәр аларга. Үзләре сорамадылар. Юк инде. Точнымы? Ну, бераз гына сорады бар инде. Ничә сум сорадылар? Сорады бар. Аз. Сез бирдегез күп. Без бирдек күп. 1600. Лучше по 800 с каждого, так лучше. Менә Бауманында йөргән зебралар 1600 сорыйлар икән. Безгә моны Пензадан килгән кунакларыбыз җиткерде. Да. КВН яратасыңмы син? Бик яратам. Вышканың чемпионы кем булды соңгысы? Татнефть инде. Моңа кадәр кем булды? Белмим инде. КВН белән кызыксынам дисең, яратам дисең. Яңгавадым. Рәхмәт егетләр сезгә. Равиль, Рамиль, пока. Йоу, бомбина, чоч. Сеньорина. Бүген безнең икенче этап. Һәм бүген безнең импровизация бәйгесе була. Команда чыга, шул ук мизгелдә шаярта. Югары лиганы беләсең бит инде, әйме? Анда менә әле күптән түгел генә безнең дусларыбыз чемпион исеменә лаек булдылар. Шулай бит? Татнефть. Бу исемгә алар лаекмы? Әлбәттә лаек. Высший лигага лаек команда. Аңа кадәр чемпион исеменә кем лаек булды? Без сине хәт тикшереп алабыз. Такта. Тохта. Тохта. Аңа кадәр. Раисы һәм Вятки. Мин КВН яратам, брат. Беләм, давам итәбез. Аңа кадәр. Ха, Союз. Спарта. Спарта намац. Спартага кадәр. Спартага кадәр. Ну анда Камызякидер. КВН ярата. Аңа кадәр Азия Микос. Точно. Аңа кадәр. Союз. Камызяки. КВН ярата. Якынлашып килгән яңа ел бәйрәмнәре белән Татньюз татар подписчикларын һәм инде дә шаяртның тамашачыларын котлыйбыз. Егетләр, кызлар, яңа ел белән. Без аннан качып йөрибез, ул безне куып тотып йөри. Без нәрсә эшләдек соң без сиңа, Рафис абый? Яратам бит мин сезне. Үлә дә китә яратам КВНщикларны. Яратам ди, үзенең күзләренә карыйсыз икән, үтерәсе килә. Әйе, монда бит сез бит конкуренция, мин матур кызлар белән йөрисез, сез минем арттан йөрисез. Без ямсыз кызларга охшаган. Син вообще исәнез кыз, җәмәгать бик әйбәт. Габдулла Кариев исемендәге татар яшьләр театрында югары лиганың чемпионы утыра. Рафаэль үзе. Ничек хәлләрең? Брат, саңа шундай сорауларны бирмә. Понятно. Югары лиганың чемпион исеменә лаек булу. Ничек ул менә үзең? Ничек хис итәсең үзеңне? Пока, честно говоря, вообще осознание не приходит, непонятно. Возможно, через какое-то время оно придет и уже... О, круто. Хәзер тормышыңда нәрсәләр булыр микән? Син аны беләсеңме? Менә ни планнар? Планы у команды есть. Может быть, фильмы будем снимать, а кто ж его знает? Сез борчылмагыз, безнең Рафаэль татарча белә ул. Минусом татар малая. Һәм дә инде ул әйдә шаяртның чемпионы. ШТКның. Ну и, конечно же, хотелось поздравить всех подписчиков Татньюз с наступающим Новым годом, чтобы наконец-то уже этот 2020 год прошел. Он был сложный, но мы сильные, и мы выжили. Эстраданың заводной бер батарейкасы инде, әйме хәзер, шулай дисәң, бер дә ялгышмасмын. Римма Никитина. Римма. Привет, Салям. Привет. Сразу все подхватывает. Тукта, хәзер тикшереп кой. Салям. Зажжем, мои хорошие. Зажабай хороший. Карале син бу уенга ничәнче тапкыр киләсең? Мин беренче тапкыр киләм. Чынлап мин ничә тапкыр килергә җыендым, минем гел концертлар вакыты эләгә. Бүген на самом деле прям вакытымны алып шушында килдем. Минем бик карыйсы килә. Вообще классный проект да. Ну сиңа уңышлар бүгенге уенда. Бәлкем киләсе уеннарга сине инде жюри буларак та чакырырлар. Әле бүген катнашучысың гына, жюрига белмим, мингезгә җитәрләрме, юкмы? Бәтәш бүген катнашасыңмы? Конечно. Уңышлар, Риммага уңышлар. Ну что, зажжётмы ул бүген? Әлбәттә зажжёт. Мои хорошие, всегда зажжем. Премьер-лига, беренче каналда баручы безнең Владислав дустыбыз, ләкин ул нишләптер Уфа командасы өчен уйнады. Быелгы сезонның ярым финалистлары. Әйе, дөрес. Карале, син бит әле монда да чемпион исеменә берничә тапкыр лаек булдың. Келәтә чемпион булдым. Менә бүгенге уенда син нәрсәләр көтәсең? Мин көтәм бүген Мәскәүнең командасының җиңүен. Мәскәү командасының җиңүен. Мамадыштан мин яхшы сюрприз көтәм. Шоллыдан бердән-бер команда көтәм. Чемпион исеменә лаек булачак. Әлбәттә безнең сыман. Син хәзер нишлисең монда менә? Дурак сатып йөрим инде, чынын әйткәндә. Эшләр белән аралашып, татар телен ныгытырга маташам. Ярый, тикшереп алабыз тиз генә татар телен. Несовершеннолетний. Несовершеннолетнийлар. Шәбаның татар теле. Главное туктап калмаска. Главное теге жүләрләнеп, теге тупас
Тупас булып калмаска, гоммән һәм инде ахырдан аларны гына кушарга. Нәрсә дә булса килеп чыга. Тупаслар, монда инде несовершеннолетнийлар. Дөресе балик булмаган. Ничек? Балик булмаган. Балик булмаган. Балик түгел, балик. Балик. Бер бит татар телен бик шәп белә, шуңа кеше ялына килгән вакытта ул теге менә сызык ясый, подчеркивать итә прям. Ничек ясый? Аз сызыклыйм. Аз сызыклыйсың? Подчеркиваю. Ике сүз белдем, рәхмәт. Бу сезоннан нәрсәләр көтәсең син? Әлбәттә инде үсеш көтәм, чөнки алар ияләнгән, алар театрда уйнарга, мәсәлән, сценкалар куярга. Ә КВН ул гомән юмор, ул заманчарак, тиз үзгәрә торган әйбер. Алар тизрәк сөйли башладылар, алар мәзәк дигән сүзне аңлый башладылар. Хәзер инде импровизациядә алла бирсә барысы да күренер. Шундый кызыклы уен көтәм инде. Әйдә, шаярт. Киттек. Барабыз. Килеп җиттек. Аллага шөкер. Рәхмәт. Ярсу менә түз генә. Салам егетләр. Салам егет. Без килдек КВНга, татар КВНына көләргә, шатланырга, һәм инде шәп командалар карарга. Hey! Шуны гына сорамакчы идек. Мин нидә булса күңелле, яңа, свежий юмор көтәм. Сиңа әйдә шаярт ошыймы, әллә инде шытыкка күбрәк ошыйдырыймы? Бар инде, ошамаган җирләрдә. Ну, тулайм алганда миңа гомумән ми канагать. Миңа ошый. Роберт, без бик шәп егетләр. Барыбер уңышлар, молодцы. Агдеев молодец. Хәзер 1 секундтан соң уен башланачак.